Без Быелгы TNT премиясе шаккаттыра, чөнки бер-бер артлы безнең яраткан киногеройларыбыз бирегә чыга гына торалар. Син, син таныйсыңмы аларны? Мин таныйм, чөнки бу Кавказская пленница. Безнең артистларыбыз. Алар бии-бии чыгалар, алар карале бу Менә, менә. Шәрәпҗан түгелме соң бу? Апа! Мин болардан курка башладым. Султан, я имел трех жен и тройной Хәзер, әгәр дә музыканы сүндермәсәгез, бу артистлар шунда гына калыр, безгә яныбызга чакыра. Килегез! При таких делах Рәхим итегез. Берсен без танып алдык. Берсен без таныдык. Бу Монсы үзебезнеке. таныды. Монсы, монсы миңа ошаган, күрәсең монысын. Монсыннан ераграк торырга кирәк. Иптәшләр, килегез безнең уртабызга басыгыз. И сезнең белән ничек соң хәлләрегез? Ничего, үзең ни хәл? Юк. Син тоже Маргунов булгансың. Менә әйтәм бит миңа ошаган дип. Әйе, әлбәттә. Таныштырыгыз, болар кемнәр? Әйе, Исемнәре без бармы күптәннән боларның? танышырга телибез синең туганнарың белән. Туганнар күрми, что ли? Вицин, Маргунов, Никулин и Шарафян. Шәп, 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 шәп. Дусларым, болар белән фотога төшмичә булмый. Шулай бит бер матур итеп, Әлбәттә. текә итеп.